MTV. Сәлем дуслар, мин Диана Тажетдинова һәм бу яшьлек тавышы хит парады. Җыр моңга гашык яшь талантларга юл күрсәтүче тапшыруны башлап җибәрик. Бүген резидентлар белән иртәгә узачак бәйрәм, көлке көненә багышлап алдашулар турында сөйләшербез. Яшь талантларны ничек итеп алданганнары бар. Хәзер бөтен сорауларга җавапларны белербез. Киттек. Сез җибәргән тавышлар җитмәү сәбәпле киләсе резидентыбыз хит парадтан төшеп калырга мәҗбүр. Аны яшьлек тавышында соңгы тапкыр сәламлибез. Аяк тыркан төннәрдә без йолдызларны саныйбыз. Алга барасы юлларның матурларын сайлыйбыз. Гүзәллеккә таң калабыз, алсу таңлар атканда. Күбәләкләр кавыштыра бер-берсен таба ярлар. Уялмыйсың миңа карап, мин сине генә уйлыйм. Хыялымда җаннар байым, синең янда җаннар байым. Күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашым. Хыялымда җаннар байым, синең янда җаннар байым. Күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашым. Хит парадыбыздан берәү китсә, икенче берәү килеп кушыла. Яңа резидентыбызга уңышлар телибез һәм сүзне үзенә бирәбез. Премьер өчен тавышлар юлларга ашыгыгыз. Әлдә сине бар дәвәтием, синең белән күңелле җылыйсым килгән чакта да күтәрәсең күңелне. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Агызабыз язгы суда, ак караплар җилкәнедә утырып гизәм урамны. Дәвәтием җилкәндә, дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк. Нәни генә бит әле мин, үсеп буйга җитәрмен. Дәвәтием, үсеп җиткәч, сиңа ярдәм итәрмен. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Дәвәтием, дәвәти, дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә
Күңелне күтәрәк дип җырлаучы Динар Зариповның алдану очраклары күп булган. Мәсәлән, мәктәп елларында 1 апрель көнне берничә сыйныфташы дәресләр булмый дип Динарны өенә кайтып җибәргәннәр. Соңыннан башкаручыга укытучылардан шелтә сүзләрдә ишетергә туры килде. Без исә Динарга шелтә сүзләрен әйтмибез, аны җырлатабыз. Рәхим ит. Keyiflerdik o'zgarishar nasharini yasharayik dushmanlarga sir bermisha o'ynab qilib yashayik ko'nglini ko'tarayik o'zi bizni o'zi biz g'amirni zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz ko'nglini ko'tarayik o'zi bizni o'zi biz g'amirni zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz dunyoga kelgan biz ekan demak shulay tegishli yerga kelasi vaqtin saylab olmay shul kishi ko'nglini ko'tarayik o'zi bizni o'zi biz g'amirni zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz Siyganlarga jon do'stlarga kerak biz jig'li bizda bizda o'ynay bizda kulabbiz ko'nglini ko'tarayik o'zi bizni o'zi biz g'amirni zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz ko'nglini ko'tarayik o'zi bizni o'zi biz g'amirni zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz g'amirni zaya o'tkarmik yerda qolsin izi biz Язның иң көтеп алынган чарасы TMTV премиясе быел тагын пирамиданы гөрләтәчәк. Заманча формат, грандиоз шоу, шәп образлар бу TMTV премиясе. 21 апрель көнне пирамида концертлар залына килегез. Эстраданың иң-иңнәрен бергә ачыклыйк. Alma şəşək etdirili Başqalarga küzdə samim Sizini görgəndən berili alma ağaçları Sayri sandık ağaçları Sayri sağındıra başladı alma ağaçları Sayri sandık ağaçları Sayri sağındıra başladı Alma bittul tügerek Şul tügerek işlerinde Yaşık dostları birgelem alma ağaçları Sayri sandık ağaçları Sayri sağındıra başladı alma ağaçları Sayri sandık ağaçları Sayri sağındıra başladı
şunday bulsun, birini bişke bülerlik. Dostlar bulsa şunday bulsun, senin işini ülerlik. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Başqalarga sözüde salmayım, seni görgenden birli. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Dostlarım sizning bilen şad menim köngillerim, qabat şulay şadlık bilen ütseydi ömürlerim. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Sayri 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 sağındıra başladı. Sayri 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 sağındıra başladı. Илгиз Закиев алдауларга еш очраган. Минем фикеримчә, кеше булдыра алган дәрәҗәдә гадел булырга тиеш. Бу аннарысын сүзгә килүләр булмасын өчен кирәк дип сөйләде Илгиз. Башкаручы яки аның үзгәреш клибы сезгә ошый икән, тавышлар юламый калмагыз. Димәк, карыйбыз. Günlerinin birisinde adaşıp yürgende min seni uçrattım kıyaştay köklerde. Sizdirmeyim bilsene yüreğim yansa da min özüm yalgıştım bu turmuş yolunda. Bir güne yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге suyuklim kaldırdın gazabın. Bir güne yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге suyuklim kaldırdın. Bir güne yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге suyuklim kaldırdın gazabın. Bir güne yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге suyuklim kaldırdın. Turmuşum özgərdi, көміліп şotlıqqa, min qabat uyandım, yaz kirdi көңілге. Ишетсін бар dünya, ғажайып bulsa da, бәхітім yazmışım, тек менің қолымda. Bir güne yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге suyuklim kaldırdın gazabın. Bir güne yılmayıp gözüme qaradın, мәңгіге suyuklim kaldırdın gazabın.
Барлык гаилә Альбина һәм Илназ Ханафиевлар үзләрен алдаган очракларны шулай ук искә төшерә алмады. Хәзерге заманда алдашусыз яшәп булмый инде. Кемдер алдый, кемдер алдана дип сөйләде Илназ. Бәхетем син клибы өчен тавышлар 1320 номерына кабул ителә. Димәк, алдагы позиция. Turmuşumның яме, бәхетем син, рәхмәт булган өчен янымдан. Йөрәгемдә сагышлар тарала, сөям сине дигән чагыңдан. Яратам, яратам бер бәгырем, үзлепләр сине яратам. Син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Яратам бер бәгырем, үзлепләр сине яратам. син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Üzülmesin ömrüm jüplere, ağır sözler etmesin canım. Yılma-yılı yüzüngni күрсәм дә, яктырып китә дөньяларым. Яратам бер бәгырем, үзлепләр сине яратам. Син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Яратам бер бәгырем, үзлепләр сине яратам. син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Башкаларга әгәр карасаң да, йөрәгемдә уйный бураннар. шулай өзгәләнеп яшигән, мәхәббәт утында янганнар. Яратам бер бәгырем, үзлепләр сине яратам. Син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Яратам бер бәгырем, үзлепләр сине яратам. син алтыным, Син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Син алтыным, син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Дуслар, я җырчыларның һәм аларның җырларының язмышын сез генә хәл итәсез. Хит парадыбызда урыннарны сез биргән тавышлар ярдәмендә чыгарабыз. Тавыш бирү тәртибе экраннарда язылган. Şoğlar bulmay bit әллеген Сені білән рәхәт дейіп әйтулері Бош булмаған демәк менің күтулерім Бәхетле бол бүгін, бәхетле бол бүгін Нұрлары балқып тұрған сендер сабыргын
башка түгел. Bunday ұшырашулар болмай бит әлі гел. Сені білән рәхәт дейіп әйтуләре, бош булмаған демек менің көтүләрем. Бәхетле бұл бүгін, бәхетле бұл бүгін. Нурлар балқып тұрған сендер сабыр гөлім, менің сабыр гөлім. Бәхетле бұл бүгін, тойып шатлықларының һәр бір мезгілі. Бәхетле бұл бүгін, бәхетле бұл бүгін. Нурлар балқып тұрған сендер сабыр гөлім, менің сабыр гөлім. Бәхетле бұл бүгін, тойып шатлықларының һәр бір мезгілі. Тойып шатлықларының һәр бір мезгілі. Бәхетле бұл, бәхетле бұл, бәхетле бұл. Субра алдашуларга начар карый. Шуңа күрә дә яшь башкаручы үзенең алданган вакыйгаларын искә төшерергә теләмәде. Кай вакыт алдашу файдага гына булырга мөмкин. Ләкин мин үзем ничек кенә авыр булса да дөрестлек яклы дип сөйләде Субра. Башкаручының дәва клибын бергәләп карыйк. Игътибар экраннарга. İkimiz de yolguştuk, ikimizning de var yolguş. Bulmasam iydi ömrümde men boş tavuş. Kavuşup bulmadı belki şunda yazmış. Tик nega unutalmayım ko'ngilde nega sağış. Belki indi biz senin bilen tanışqına. Belki uchrashib bulmaz bulsa yolg'ishqina. Belkiler bulsa azroq bulur edi hisler toshqini. Qizg'anishqa qarshi qoldi tik yushqini. Jonim deb aytirga de indi bo'lar qiyin. Muhabbat kimgadir shoir, u kimgadir o'yin. Indi kirmas qo'yin ammo sening jili qo'yin. Bu dunyo ko'rmas demak bizning baxit to'yin. Demak shulay yozgan indi, demak shulay kerak. Yaratam deb aytmasam da seniki edi yurak. Belki qichqirar edim kirib ko'krak. Onasam bilib bo'lmaydi yozmagan demak. Tazam ortunda motor edib qor yog'a. Tik nedir mungsu kabi kapak bulan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak menim davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo. Tazam ortunda motor edib qor yog'a. Tik nedir mungsu kabi kapak bulan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak menim davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo. Turdim yonimda motorim. Tamli etib yiqlayib et menim ko'z nurim. Uyatası kelmedi kime şol sezmi. Hayırlı ertedi menim batırım. Qo'ydim dertlimning tana saqlandırdı su. Yana kun oldinda kishi bo'laman iman su. Yonimda suluvam uyanib kela ulam. Bismillah deb ayt hamma mar sening yo'ling. Etkay tezroq namoz yo'qidan xayrliroq. Bu boylik butun dunyo boylig'idan ko'proq. Bizning ishlar ko'p etgan keyna sen up. Siz yılmaysanız qolganlar bo'lar shu. Tikaliga bu bora tik menim xayol g'ina. İnşallah xayollarim shimborliq qoshqina. Tanish bo'lmasak da ko'nglim seni sog'ina. Sehrlar sanali meni sening qarashqina. Tazam ortunda motor edib qor yog'a. Tik nedir mungsu kabi kapak bulan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak menim davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo. Tazam ortunda motor edib qor yog'a. Tik nedir mungsu kabi kapak bulan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak menim davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo. Tazam ortunda motor edib qor yog'a. Tik nedir mungsu kabi kapak bulan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak menim davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo.
гафу ит иркәм дип моңланучы Илинадан алдаулар турында сорагач, яшь башкаручы берничә ел элек булган туган көнен искә төшерде. Илина туган көнендә әзерләнеп, өстәлләр корып, дусларын көткән. Әмма алар соңгы мизгелдә генә килмибез дип әйткәннәр. Бик борчылган Илина соңрак дус кызы белән һава суларга чыгып китә. Анда дуслары аны көтеп басып торган була. Менә шулай. Кай вакыт алдашу да үзеннән соңгы яхшы тәэсир калдыра ала. 3нче урынга лаек җырчыбызны каршы алыгыз. Диана Гизатуллинаны якыннарыннан шаяртып алданганнары бар. Әмма ул кешегә сөйләп йөри торган әйбер түгел дип белдерде Диана. Аның фикеренчә, алдашуны начар яки яхшы дип төгәл әйтеп булмый.
Ниндидер очракта алдашу яхшы, ниндидер очракта начар дип эстәде Диана Гизатуллина. Икенче урын иясе сезнең экраннарда. Kaşıp yürüsen de sin bulmay kaşıp üzünden Sözler bilen eyte olmasan da Yaratığın kürem gözünden Tınlaylı tınlay yüreğini Niler sili niler kişire belki kim bilir. Aşık yürekli tıyı bulmay tuzakka. Senin жылы қарашыңны тыям, bulsan da sen minен yıraqta. Hislerine cevap minен barır sina jırlarım, yüreğimden çıkan kuylarıma salıngandır bütün muңlarım. Tınlay yüreğini, niler sili niler kişire. Belki kim bilir, yaşırmasın zinhar hislerini, baxıtındır belki kim bilir, baxıtındır belki kim bilir. Руслан Сынгатов һәм Лилия Гаврилова тандымы алдашуга ике төрле карап була дигән фикердә. Яхшылык өчен алдашкан очракта алдашуны кабул итәргә була. Тик башка очракта алдашу бик начар әйбер дип белдерделәр җырчылар. Ә хәзер Руслан белән Лилияның клибын карыйк. Беренче урын яшьлек тавышы хит парадының бүгенге лидерын карыйбыз. Birge bulsa jiңер biz kıyın bulgan şaklarını. Söndürmebez, soğutmabız yakın hisu şaklarını. Ne bulsa da birge bulsun, Kaygısı şatlığı da
Матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгыда. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгыда. Матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгыда. Күңелеңдәге булганны тик яшермә әйт кенә. Һәр нәрсәнең үз вакыты, көтә белеп көт кенә. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгыда. Матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгыда. ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгыда. Матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгыда. син әйткәнне мин аңлармын, ышан гына син ышан. Үзең белән йөртмә аны, миңа сөйләп син бушан. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгыда. Матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгыда. ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгыда. Матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгыда. Матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгыда. Шуның белән яшьлек тавышы хит парады тәмам. Бүген тапшыруыбызда алдашу турында сөйләштек. Бер-беребезне алданмый, һәр вакыт дөресен әйтеп яшик дигән теләктә, мин Диана Таҗетдинова сезнең белән сау булашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.